Тапшыруыбызны Татар йөзү сәхифәсе белән дәвам итәбез. Рабит ага Батулла музейындагы тагын бер ядкәр белән таныштыра. Биектау төбәге Чыршы авылында урнашкан музейга бергәләп сәяхәт кылыйк. Менә без тагын Биектау төбәгенең Чыршы авылындагы ядкәрханәдә, ягъни музейда. Кичкенә генә музейга мин байтак кына менә бу кирәк-ярак әсбаплар инде кулдан төшкән, инде алар онытылган. Шуларны мин җыеп, сакларга булды. Менә бу каба. Бу каба кулдан агач көрәк шикелле дип эшләнгән, урнаштырылган, монда утыра торган җир бар. Менә монда җын бәйләп куелган була, җын. Язгы җын монда, көзге җын монда. Орчыкның башы була. Менә орчыкларым юк әле. Орчыклар булгач бәйләп тә күрсәтер идем, мәсәлән. Менә шулай дырың иттереп, менә шулай иттереп, менә шулай бөтереп, менә җипне бәйлиләр. Менә булай иттереп, менә аннан булай иттереп җыялар да аннан дыр иттереп, булай иттереп үрәләр. Шул кадәр тыгыз җип була, нык җип була. Сүстән булса, яки анда киндердән булса, аны дилбегә канатлар ясаганнар, хәтта шуның белән ибет. Инде безнең әбиләр менә бәйләгән җай, юк башлар, бияләйләр, калфаклар ясаганнар иде. Менә кабаның аның үзенең вазифасы шулай. Бу күпме генә кешеләрнең аягына юк баш бәйләгәндер, бияләй бәйләгәндер, инде хәзер аларның күбесе исән дә түгелдер, ләкин менә бу каба минем өчен бик кадерле. Бу кабаны мин шушы авылдан алдым, шушы авыл кешеләре миңа китерде. Рәхмәт аларга. Менә әле монда тагын бер кырыйда безнең әүренә тактасы дигән белән чик матур итеп эшләнгән, аны уеп эшләнгән, өтөргө белән эшләнгән. Ул кичкенә кабага да ошаган үзе. Менә монда әүренә теге ниләр шатлы-бутлы таяклар белән киләп сару диләр. Җипне киләпкә урау диләр. Киләп салып җөрмә, сарып җөрмә диләр. Киләп сарып җөрү инде арлы-бирле эшсез җыри торган кешегә әйтелә. Киләп сару ул бик җын эшләрендә бик нык кирәк булган, кичкенә генә каба дип татарга була инде. Менә анысы да аның шушы урында булган. Менә булар барысы да кыру станында эшләнгәннәр, авылда кыртырган шулай үзләре җайланма табып, менә шундый үзләре кем әйтмешли уйлап табып дигән шикелле. Шулай киләп сару станы дип атарга була. Сау калыгыз, исән сау булыгыз.